Татарстан өчен истәлекле көн. Бүген М12 трассасына безнең республика аша уза торган бер өлеше ачылды. Ул 72 чакрымны тәшкил итә. Әлеге тантанада катнашучыларына Мәскәүдән онлайн элемтә аша Россия премьер-министры Михаил Мишустин сәламләде. Ул бу участокның графикта каралганнан 8 айга иртәрәк тапшырылуында сызыклый. Юл Чуваш ишегеннән башлана һәм Койбыч районындагы Зүя елгасына кадәр килә. Премьер Алексей Песошин трассаның республикада икътисад үсеше өчен бик әһәмиятле проект булуын да әйтте. Хәзер аның 8-нче участогында төзиләр, Идел аша күпер белән беррәттән анысын декабрьдә ачарга җыйналар. Хәбәрчебез Гөлнас Сәйфетдинова бүгенге вакыйгалар турында сөйләр. Конечно, главный объект нашей страны это трасса М12. М12 трассасын ғасыр тізіліші дейлер. Бүгін аның Татарстан һәм Чувашияға туры келген 153 шақырымын аштылар. Хайыр Фатиханы Мәскәүдән Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин бирә. Я хочу пожелать в первую очередь всем, кто будет использовать эту инфраструктуру, хорошей мягкой дороги и безопасной дороги. В добрый путь и спасибо за вашу работу. Поехали! Мында проектның 7-нче этабында эш 2021 елның апрелендә башланган иде. Башкарып чыгу өчен 3 елдан кимрәк вакыт кирәк булды. Запуск движения по 7-му этапу трассы М12 является важным звеном реализации всего проекта по строительству трассы М12. Уже сейчас существенно сократится время в пути от Москвы до Казани, что будет способствовать дальнейшему наращиванию экономических связей Татарстана с московской агломерацией и даст развитие малому и среднему бизнесу. Бүгін ашылған елның ұзынлығы 82 шақырым. Ол М12 трассасының Татарстандағы 7-нче этабына туры келе. Чуваши ешегіннен башлап, Койбыш районы бойлап ұза, һәм Ульянс, Қазан елына келіп шыға. Ашылыш тантанасы ұзған орын үзі өк өзінчәлікле Зия елғасы аша салынған көпір янында. Ол М12 трассасы бойлап түзілген 300-ден артық ясалма құрылманың бірсі. Түзілеште қолданылған технология іш уақытын 3 тапқырға кеміте. Бұл көпірді яңғаша технологиялар қолданылды. Ол уравновешенный бетонирование һәм скользящая опалубка. Ғади тілде әйткәндә 3D принтер типында қолданыла. Күпірдән тәулігіне 20 000 автомобиль ұза ала. Юл қатламын жәйгәндә заманча сулар қолдану трассаның шыдамлығын арттыра. Бұл жолда бүтін ішлер тамамланды. Иртәгі күннен сағат 7-ден башлап, жолда хәрәкәт башланды. Хәзер юлының 8-нче этабында эш төгәлләнү алдында трассаның Татарстанға туры килгән өлеше 142 шақырым. Декабрь ахырында ул тулысынча ачылачак. Гөлнәс Сәйфетдинова, Рәмзел Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанның юл хуҗалыгы өчен тагын бер мөһим вакыйга. Бүген Яшел Үзән белән Югары Ослан районнары арасында Зүя елгасы аша төзекләндерелгән күперне дә ачтылар. Ул имин сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча эшләнә һәм М7 трассасының бер өлешен тәшкил итә. Мондагы хәрәкәткә дә Михаил Мишустин старт бирде. Волга Вяз управтодор идарәсе башлыгы Илдар Минхаҗев хәбәр итүенчә, 370 метрлы күпер тәртипкә китерелә һәм аңа илтүче 7 чакрым юл да салына. Бу эшләрне башкарып чыгар өчен әле 2019 елда ук монда янәшәдә тагын бер күпер төзеделәр. Искесен ремонтлаганда хәрәкәтне яңасыннан җибәреп тордылар. Бүгеннән икесе дә ачык. Аларның барлыкка килүе бу участокта ике тапкырга күбрәк машиналар узарга мөмкинлек тә бирә. Төзелештә Кырым күперендә эшләгән кешеләр катнашкан. Естественно, мы будем снижать здесь, самое главное, аварийность на дорогах наших. Вот это расширение наших дороги показывает, что у нас аварийность снижается, где мы делаем четырехполосные исполнения движения.